Казан дәүләт мәдәният институтында 11-нче мәртәбә Сандугач Соловей халыкара вокалистлар бәйгесе булып узды. Быел төрле илләрдән 400-гә якын катнашучы булды. Конкурска нигез салучы Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева. Бәйгене хәбәрчебез Миләүшә Мусина да күреп кайтты. Татар телен, татар җырларын, биюләрен үстерүшендә шөгыльләнәбез. Шуңа күрә үзебезнең кызларны, балаларны да менә шуңа өйрәтәбез. Кытай, Франция, Үзбәкстан дөньяның төрле почмакларыннан җыр сөючеләрне җыйган Венера Ганиева өчен бу һәр ел көтеп алган көн. Безнең өчен бу конкурсның зур бәйрәм. Зур бәйрәм. Менә яз да килде. Тиздән бәйрәм җитә. 8 март бәйрәме. Әлеге конкурста теләсә нинди жанр төрендә җырларга мөмкин, яшь тә шикләнмәгән, иң мөһиме 4 минуттан артмаган җырны күңел җылыңны биреп башкару. Когда я пою, для меня это как связующее какое-то звено с моей историей. Я считаю, что если я татарин, то я должен петь такие песни, как на татарском языке. Безнең балалар менә мондый мөхиттә тәрбияләнү безнең өчен бу бик зур горурлык. Безнең конкурс халыкара конкурсы. Ул безнең республикабызның бренды дип әйтеп куям. Чөнки менә шундый остазлар Венера Хатовна шикелле. Ул безнең республикабызда берәү. Һәм бу конкурс, ул оештырган конкурс, ул безнең бәләкәй балаларны сәнгатькә өйрәтә, җырларга өйрәтә. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.